Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сөнгатуллина. Соңгы елларда Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры яңа сулыш белән матур концертлар тәкъдим итә башлады. Мәшһүр композиторыбыз Салих Сәйдәшев төзегән оркестр бүген ни хәлдә, нинди яңалыклары бар, хәзер белербез. Чөнки бездә бүген кунакта оркестрның музыкантлары, Татарстанның атказанган артистлары Рөстәм Сираев, Динә Закирова һәм оркестрның инспекторы Рамил Кадыйров. Менә шулай күңелле генә башланып китте безнең туры эфирыбыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хуш килдегез. Рәхмәт. Исәнмесез, Гөлүсә, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сәламебезне Казанның үзәгеннән, Камал театрыннан алып килдек. Бик зур рәхмәт! Чыннан да сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябезнең телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, башта әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде оркестрның тарихы турында булыр. Игътибар экранга! Камал театры оркестрының 55 еллык тарихы бар. Мәшһүр композитор Салих Сәйдәшев 1922 елда театрда оркестр оештыра. Үзе дә шунда эшли, иҗат итә. Әмма чирек гасыр үткәч оркестрны таркаталар. 1969 елда ул кабат барлыкка килә һәм ярты гасыр вакыт эчендә театрда 50 дән артык музыкаль спектакль куела. Оркестр өчен 50 ел гомерен биргән шәхес, Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкеров. Бүген исә театр оркестрын Данияр Соколов җитәкли. Ә студиябезнең бүгенге кунаклары, Татарстанның атказанган артисты, скрипкачы Динә Закирова, шулай ук Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Сираев һәм оркестрның инспекторы Рамил Кадыйров. Шушы иҗатчылар белән музыка сәнгате хакында сөйләшербез. Чыннан да менә оркестрга Данияр Соколов килгәч, ул инде ничектер яңа сулыш алды кебек, шулай бит, аның юнәлеше дә бераз үзгәрде кебек. Ә, менә Рөстәм әфәнде, сезгә килгәндә, сез бит инде театр оркестрында бик күп еллар буе хезмәт куйган кеше, шулай бит? Ә, ялгышмасам, 1993 елда килгән булгансыз. Шулай бит? Ага. Ә, менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә оркестр нинди ул? Бүгенге көндә оркестр зураеп, матурланып, бик күп концертлар бирә, матур концертлар, олы концертлар. Кеше килә, кешегә, кеше ярата. Музыкантлар саны артты, шулай бит? Әйе. Әһә. Безнең оркестрыбыз, минемчә, бүгенге көндә креатив, заманча һәм инде шул ук вакытта классикага да юнәлгән юнәлешләре бар һәм инде көчле. Менә шуны әйтеп үтәсем килә, безнең оркестрда, оркестрлар республикада әз, чөнки без классиканы да, эстраданы да, халык көйләрен дә бер дәрәҗәдә башкарабыз. Һәм инде музыкантларыбыз да берсеннән-берсе яхшы, дәрәҗәле музыкантлар җыелган безнең оркестрыбызга. Һәм инде бу горурлык. Камал театры өчен оркестрның көчәюе ул бик зур көч бирә, ул шул ук спектакльләрне иллюстрацияләгәндә, шул ук менә без хәзер БКЗ сәхнәләренә чыктык әлеге оркестр белән. Бу, дөресен генә әйткәндә, зур дәрәҗә һәм хезмәтнең күрсәткече. Чыннан да зур, матур нәтиҗә, шулай бит? Менә бүгенге көндә оркестрда ничә кеше бар? Ну, әле бездә 30 кеше, музыкант, үстек. Дөресен генә әйткәндә, менә бу сорауга килгәндә, хәзерге оркестр, мин, конечно, яшьрәк, әзрәк эшлим, минем дусларга караганда, өченче ел булды бугай инде. Ләкин бу өч ел эчендә, имә, менә бу оркестр миңа зур-зур агач менә күзгә килә. Күп-күп ботаклар, яфраклар белән, шуның хәтле менә, әйе, әйе, үсә, Алла бирсә, алда да тагын уңышлар. Безнең оркестрыбыз моңарчы да. Кечкенә генә булса да, безнең вазыйфабыз шул спектакльләрне иллюстрацияләргә иде. Ә хәзер инде башка дәрәҗәгә күчеп, инде зур сәхнәләрдә дә сәхнә тоту мөмкинчелеге бар, шуны әйтәсем килә. Хәзер менә чыннан да аерым-аерым матур концертлар куя башладыгыз, шулай бит? Менә уен коралларыгызга да тукталып үтик әле. Динәнең скрипкасы белән без инде таныш, әйе. Республикада таныш түгел кеше әздер. Бу минем уен коралым скрипка. Без скрипкачылар, безнең оркестрда бик күбәү без төркем белән. Беренче скрипка, икенче скрипка, виолончельләр, альтлар. Безнең арада студентлар да эшли. Шул ук вакытта менә безнең Татьяна исемле, Татьяна Ченцова, ул инде күп еллар, 30 елдан артык эшләүче тәҗрибәле скрипкачы. Һәм без бер-беребез белән тәҗрибәләребезне уртаклашып, менә шулай киңәшләшеп эшлибез. Ә яшьләр инде менә тонуста тотырга ярдәм итәдер, шулай бит, Яшьләргә, бер-берегезне? алар безгә үрелгән кебек, без яшьләрдән ниндидер яшьләргә шулай ук Карыйбыз, карыйбыз, әйе, алар, өйрәнәбез. алар бездән өйрәнеп, без алардан өйрәнеп, шулай уртак Эш нәтиҗәсе бу безнең, барыбызның. Менә, Рөстәм абый, сезнең уен коралыгызга да тукталып үтик әле. Бу кларнет, шулай бит? Әйе, кларнет дип атала. Ул тынлы, өреп уйнайтын. Агачтан эшләнә инде, ул махсус агач, ул бездә үсмәй. Ул чит илләрдә генә. Менә уже 40 еллаптыр, 45. Бу сезнең тугры дустыгыз, шулай бит? Минем дустым, да. Безнең оркестрда ике кларнетчы бар. Ул да булса менә Рөстәм, безнең оркестрыбызның ветераны дисәм дә дөрес булыр. Һәм инде Любовь Майкова, ул шулай ук кларнетта югары дәрәҗәдә уйнаучы музыкант. Һәм инде алар безнең оркестрга аерым бер колорит биреп торучы уен кораллары. Менә Рамилгә аерым да тукталып үтәсе килә, чөнки тапшыру башында мин инде аны оркестр инспекторы дип әйттем. Әйе бит, миңа калса, безне карап утыручы тамашачылар да нәрсә соң бу дип уйлап куйганнардыр. Бу профессиянең названиесе шундый сәеррәк булганга, миңа бик еш бу сорауны сорыйлар и һәрвакыт мине әзрәк тупикка куя бу сорау, чөнки бер-ике сүз белән ничек менә аңлатырга даже белмим дә инде. Ләкин Башка сүзгә күчерсәң, может быть, управляющий дип әйтсәң дә буладыр инде. Директор. Да, директор оркестра может быть инде. То есть ниндидер сораулар, проблемалар. Күп эшләр эшли. Барлыкка барлыкка килсә, миңа мөрәҗәгать итәләр инде. То есть мин кыска Административ вакытта яклары. Бик җаваплы вазыйфа, димәк, шулай бит? Шулай дисәм дә Рамилгә буладыр. ярдәм бирсен Аллаһ Тәгалә, чөнки чыннан да нәрсә булса да без Рамилгә шундук шалтыратып, Проблема тусамы, шунда барырга кирәк булсамы, сораулар, репетиция ничә башлана, аның менә бар нәрсә аның башында, аның кулында. Рамил безнең оркестрыбызның ниндидер Йөрәге сыман, йөрәге сыман. Шундый мөлаем, сөйкемле йөрәге бар безнең оркестрның. Рамил, менә уен коралыгызга да тукталып үтик әле. Әйе, менә безнең өстәлдә әле как раз ике представитель духовой Школы, әйе, тынлы инструментларның, если бу менә деревянный духовой булса инде, монысы медный духовой. Беренче вакыт 17 гасырда бу оркестрга керә валторн дигән инструмент. Аның әти әти-әнисе дисәң, охотничий рог була. Ауга чыккан вакытта аны использовали. Вот, бер-ике кызык факт, менә бу трубкаларны аерсаң, 3,5 метр чыга озынлыгы аның. И гобой кебек һәм валторна Книга рекордов Гиннесста алар как иң авыр уен кораллары дип керелгән. Менә бит ничек кызыклы. Менә бүгенге көндә оркестр нинди максатлар белән яши? Менә Динә инде берникадәр әйтеп үтте, чыннан да инде элегрәк театр оркестрының төп максаты ул бит инде музыкаль бизәлеш өчен җавап бирү иде, шулай бит? Ә хәзер инде аның максатлары киңәйде. Безнең оркестр максатчан һәм инде бик кызыклы эш башкарабыз без. Ул да булса архив ноталарын барлыйбыз. Менә күптән түгел генә бик матур программалар узды безнең быел гына булса да, Музыка һәм театр дигән программалар, цикл, әйе. Без безнең театрның музеенда, архивында булган ноталарны барлап, аларны менә нинди композиторлар, Салих Сәйдашев, Виноградов, Ключеревлар нинди дәрәҗәдә эшләгәннәр, без шуны сәхнәгә сәхнәләштереп, инде тамашачыбызга тәкъдим итәбез. Бу зур эш. Бу эшне бер генә кеше башкармый, без бөтен командабыз белән моның белән янып, шушы эшне башкарып, менә тамашачыларга әзер продукт. бирәбез. Димәк, менә сезнең концертларыгызга килеп, әле моңа кадәр ишетелмәгән көйләрне дә ишетергә мөмкин, Моңа әйеме? кадәр ишетелеп, хәзер ишетелмәгән көйләрне, менә шул безнең вазыйфа, төп максат. Һәм инде шуны әйтеп үтәсем килә, безнең, Аллага шөкер, менә соңгы арада үз тамашачыбыз да барлыкка килде. Чөнки менә концертларга килгән тамашачыларны барыбер ничек тә булса күзәтәсең бит, таныш йөзләр күренә башлый. Димәк, алар, без аларга ошыйбыз, димәк, алар яратып йөриләр, билетлар алалар. Һәм инде форсаттан файдаланып, барыгызны да безнең концертларга чакырып калабыз. Тик шулай да менә әйтеп үтәргә кирәктер, менә мондый җитди музыканы бөтен кеше дә аңлап бетерми, шулай бит? Менә халыкны тагын ничек тәрбияләп була? Сезнең фикерләрегез? Миңа калса, ул барыбер баладан килергә тиеш, балачактан уже өйрәтергә, төрле-төрле творческий яклардан. Бу яктан безнең җитәкчеләребез бик яхшы адым ясадылар, ул да булса Пушкин картасы. Безнең концертларга билетны Пушкин картасы белән дә алып була дип беләм. Һәм инде балалар белән килсәгез, балаларны кечедән бирле тәрбияләсәләр, әти-әниләр, музыкага мәхәббәт уятсалар, бик яхшы булыр иде. Һәм безнең концертлар бу өлкәдә ярдәмгә килергә Бик теләп ярдәмгә киләбез безнең Шуңа күрә оркестрга, музык- килегез. Әйе, музыкаль программада да дип әйтәсе килә, безнең ул төрле яшьтәшләргә, әйе, безнең бар. Төрле аудитория өчен, шулай бит, Абсолютно, әйе. әйе, то есть кем килсә дә, үзенә ниндидер йөрәгенә якын булган әйбер табыр дип уйлыйм. Һәм аннан соң миңа калса мультконцертны аерып әйтергә кирәктер, шулай бит? Безнең иң яраткан программа дип әйтсәк тә була. Чөнки без ул программа белән үзебез тәрбияләнеп үскән мульт сериалларда, мульт Фильмнардан алынган музыкаларны яңгыратабыз. Ул безнең кече залда да була. Аннан соң без республика буйлап йөрибез. Әлеге программаны да алып чыгырбыз дигән өметтәбез. Һәм мультконцерт бөтен кешенең йөрәгенә хуш килә. Һәм аннан әле елмаймый чыкмаган, чыккан кеше күргәнем юк. Әһә. Аннан соң бит әле сез чыннан да менә мәйданны да киңәйтәсез, шулай бит? Ачык һавада да, әйтик, Шәрык клубының ишегалдында да үзегезнең концертларыгызны күрсәттегез. Фестивальләр кебек форматта да оештырабыз. Урамда. Сер итеп кенә әйтим, безнең киләчәктә планнарыбыз да бар. Инде бәлки, бәлки Камал театр оркестрының фестивале дә барлыкка килер. Менә бит. Инде әйе, мәгълүмат турында карап барыгыз. Камал театры сайтында, социаль челтәрләрдә бар ул. Бәлки, якын киләчәктә менә шундый фестиваль буларак та яңгырар, Камал театры оркестры исемле фестиваль астында булыр. Менә бит, Алла бирсә, шулай бит. Аннан соң тагын шундый сорау да биреп үтим әле. Менә соңгы вакытта сез чыннан да бит инде Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залына тартыла башладыгыз. Бу нәрсәдән килә икән? Бу Салих Сәйдәшевкә якынаюмы? Ул Салих Сәйдәшев залы, ул Казанда ниндидер үз урын ала, особенный урын. Особенно Үз тамашачысы бар. Әйе, әлбәттә. И классик музыкантлар өчен дә ул йөрәгендә Түрдә тора ул зал, чөнки инде күптәннән шулай булды, что этот зал, он очень близок, близок для классики. Да, конечно, он занимает очень важное место. Аннан соң анда музыканың яңгырашы башкадыр, әйеме? Яңгырашы да башка. Һәм без әлеге залга, әлеге сәхнәгә бик җитди программаларыбызны алып чыгабыз. Ул да булса, без классик композиторларның катлаулы әсәрләрен башкарабыз. Мәсәлән, әле әлеге көндә, менә мин үзем бүген съемкага килер алдыннан Бетховенның өченче симфониясенең соңгы бүлеген өйрәнеп утыра идем. Чөнки без шушы программага, менә яңа программага Бетховенның иң авыр әсәрләренең берсе өченче героик симфониясен өйрәнәбез. Һәм инде бу әсәр өчен БКЗ сәхнәсеннән дә ятышлырак, яхшырак сәхнә юктыр дип уйлыйм. Һәм инде безнең җитәкчеләр дә шундый карарга килеп, инде Камал театры сәхнәсе белән генә чикләнмичә, БКЗ сәхнәсен яуларга Карар кылып, без менә БКЗ сәхнәсен инде ничә тапкыр яуладык. Менә Динә яңа программа дип әйтеп үтте. Чыннан да инде яңа премьера көтелә, шулай бит? Безнең бу хакта сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Соңгы арада Камал театры оркестры тарафыннан сәхнәләштерелүче концертлар байтак. Көнчыгыш белән көнбатыш арасында Театр, музыка, Яхин, Якты өмет җыры, болар барысы да оркестрның иҗат җимешләре. Оркестр театра Камала продолжает свою серию концертов «Музыка и драма». Третий год этим проектом мы занимаемся. Мы восстанавливаем архив, музыкальный архив театра, восстанавливаем партитуры, которые у нас есть с начала основания театра. 22 марта на концерте мы решили представить партитуры композитора Василия Виноградова. Очень вовремя, потому что, собственно говоря, ему в этом году исполнилось 150 лет со, со дня рождения. Театрның оркестры карамагында Виноградовның партитуралары бихисап. Мәгълүм булганча, композитор шактый спектакльләрнең музыкаль бизәлеше өчен җавап биргән, татар халык җырларын эшкәрткән. Мы эти партитуры восстановили, мы будем играть его музыку из нескольких наших спектаклей, которые шли сто лет назад. Эту музыку никто не слышал. Ну, правда, это без красного словца, сто лет, если даже не больше. Поэтому мы считаем это очень важной историей для молодежи, для молодых людей, чтобы знали свои корни, свою историю, как развивалась татарская музыка, потому что это один из основоположников татарской музыкальной культуры, один из основоположников татарского театра в том числе. Камал театры оркестрының «Музыка һәм драма» дип исемләнгән яңа концерт программа премьерасы була. Рәхим итегез, дуслар! Әйе, менә болай итеп чакыргач, инде чыннан да барырга кирәк шулай бит. Э, менә Василий Виноградовка багышланган матур концерт көтелә, димәк, шулай бит. Менә әлеге шәхеснең иҗаты сезнең өчен кайсы ягы белән кадерле? Менә һәрберегез өчен. Ул Василий Виноградов ул бит э, один из основоположник дисәң дә була. Әйе. Шуның белән дә аның фигурасы зур, әлбәттә. Театр, э, театрга килгәндә дә, э, татар сәнгатенә, музыкасына, классический музыкага килгәндә тоже минем фикер буенча. Да, бизәлешләр матур итеп спектакльләр бизәлгән. Музыка да язган спектакльгә. Фольклорны җыйган күп итеп. Менә аның да җыентыгы бар шикелле народный. Халык. Халык та татар, татар халкының. Василий Иванович рус милләтеннән булуга карамастан, татар композиторы буларак танылган дип күңелемә якын ул минем һәм инде шулай ук Рөстәм әйтмешли, халык иҗатына мәхәббәтле булган һәм Аның әсәрләрен уйнарга җайлы, дөресен генә әйткәндә. Менә ничектер ул үзе скрипкачы буларак, скрипкалар өчен менә партияләр уйныйбыз бит инде, музыкант буларак, аның әсәрләрен уйнарга җайлы да, күңелгә дә якын. Мин Василий Виноградовны Александр Ключерев белән чагыштырыр идем. Һәм инде Василий Виноградовның шәхесе онытылып бару безнең өчен бик зур Кызганыч хәл, һәм без шуңа шуны менә максат итеп куеп, Василий Виноградовның да исемен яңгыратасыбыз килде, аның юбилей елында. Һәм әлеге программаны шәхсән Василий Виноградовка багышладык. Әмма ләкин әлеге программада Виноградовның гына әсәрләре яңгырамаячак. Мин әйтеп үткән Александр Ключерев, шулай ук урыс милләтеннән булуга карамастан, ул менә татар көйләренә мәхәббәтле булган кеше. Аның белән беррәттән Михаил Плетнев дигән безнең замандашыбызның әсәре яңгыраячак. Күп кеше гаҗәпләнер инде. Әйе, менә ни өчен аларны да әлеге программага керттегез? Чөнки Михаил Плетнев, белгәнегезчә, Казан кешесе, Казанда туып үскән. Һәм без Михаил Плетневның Татар рапсодиясен уйнаячакбыз, баян өчен язылган. Безнең белән бергә безнең дустыбыз Сәйдәш Фәхразиев әлеге соло партиясен алып барачак. Плетнев һәм баян, Плетнев бит ул пианист дип буларак танылган дирижер, ә аның әтисе баянчы булган икән. Әтисенә багышланган әсәрне без менә шулай сәхнәгә зурлап күтәрәчәкбез. Һәм инде мин мин әйтеп үткән Бетховенның өченче симфониясе, Героик симфония яңгыраячак. Ни өчен Бетховен? Чөнки Василий Виноградов Бетховенны яраткан, ярата торган булган һәм ул иллюстрацияләр эшләгән спектакльдә бик күп Бетховенның әсәрләре яңгыраган һәм без бу Бетховенның симфониясен Василий Виноградовның истәлегенә, менә аңа, аңа бүләк итеп башкарабыз дип дисәң дә дөрес булыр. Димәк, чыннан да инде бик матур концерт көтә шулай бит безнең тамашачыларыбызны. Чын күңелдән чакырып калабыз, чөнки бу чыннан да бу концертны эх, нишләп әйтмәдегез, күрми калмадык дип әйтмәсеннәр өчен менә шушы форсат, шушы майданда без сезне, хөрмәтле тамашачылар, бик зурлап чакырабыз, зарыгып көтәбез, очрашырга насыйп булсын. Әһә. Менә тагын шундый сорау да биреп үтим әле. Менә гадәттә концертлар вакытында булсынмы, репетицияләр вакытында булсынмы, музыкантларның йөзләре һәрвакыт җитди. Ә менә без бүген тапшыруда шундый елмаеп, матур итеп аралашып утырабыз. Бу инде дирижерның таләбеме, әллә инде менә әсәрләрне бик катлаулы дип әйтеп үттегез, шуңа бәйлеме бу? Җитди дип, җитди, гел җылмаеп утырып кына булмый бит инде, җитди әсәрләр Әйе, әсәренә башкарганда, карап тор инде бу, әйе, әйеме? әсәренә дә карап. Әмма ләкин бу җитдилек бер беркайчан да усаллык түгел. Бу бары тик партияләргә кереп китеп, менә Әйе, дөрес, әйе. игътибарны юнәтү шулай бит. Әлбәттә, әйе. Без тырышабыз, күңелле әсәрләрдә җылмаеп та утырабыз. Безнең дирижерыбыз ул яктан бик Кызыклы шәхес. Сез аны арт, арт ягын гына күрәсез, без ал ягын күрәбез. Ул аның эмоцияләре. Әйтеп бетергесез. Мимикасы, ул безгә менә. Бар коллегаларыбызга сәламебезне юллыйбыз, шулай ук Даниярга сәламнәребезне юллыйбыз һәм инде без бөтенебез дә башкарган эш бик җитди, катлаулы, әмма ләкин шул ук очракта күңелле. Чыннан да шулай. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде шуның белән тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Э, без инде әйе, алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Менә шушындый зәвыклы, матур музыканы тыңлаучы тамашачылар күбрәк булсын иде. Чыннан да инде театр оркестры төрле матур үзенчәлекле темаларга үзенең концертлар оештыруы белән безне сөендерә. Алга таба да менә мондый традициягез дәвам итсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Исән-сау булыгыз. Концертларыбызга рәхим итегез. Әйе, саубуллашабыз, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.